Барчагызга да сәлам. Байгыш берләшмәсе сүзләрне яңаша тәкъдим итә сезгә. Видео калыбында. Рәхим итеп карагыз. Биштәр. Биштәр. MP3 player. MP3 player. Кесә телефоны. Кесә телефоны. Сыйпак. Сыйпак. Колакчыннар. Колакчыннар. Фитнес беләзек. Фитнес беләзек. Диджиталь китап. Диджиталь китап. Телефон тышлыгы. Телефон тышлыгы. Хәтер карты. Хәтер карты. Сәгать. Сәгать. Һәм бүген көндә бик күп кешеләр тарафыннан актив кулланылган, русча әйткәндә внешний аккумулятор, я инглизчә әйткәндә power bank дигән әйбер бар. Бу җайланманы татарча ничек әйтергә кирәк икән?